Башкортостанда язгы урман ултырту мизгеле тамамланды. Урмансылар быел планды 12%-ка арттырып үтәгән. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Ишнанова. Урман тергезү эшләре турында Республика урман хуҗалыгы министрлыгының бүлеге итәкчесе Руслан Хәбибуллин мәгълүматлады. Һаумыгыз. Руслан Рештович, шулай итеп безнең урмансылар 12%-ка планды арттырып үтәгән. Бу 12%-ка нинди хуҗалыктарда башкарган эшләр инә? Безнең язгы мезгил эшләре битендә урман сәсү удылга куелган планды без арттырып эшләнек. Унан тыш без тагылы еще көзгән урман сәсәсендә общий план белән 16 меңдән ашу урман теркелү мәйданы бар атышында. Быелга шундай план тора. Быелга шундай план. Язгы мезгилгә инде һезнең эшләр тамамланган. Артыгы тамамланды. Нинди агастар ултырттык быел Башкортстан урмандарына? Күбенсе улус агаслары инде. Шыршы, карагай, карагас, һәм дә юке, кайын, имән агастары, аларлы ултыртып тора инде безнең республикада. Берничә ел элек Башкортстан умартаслары юке агастарын яшәртү буенча мөрәҗәгать белән сыккайны, димәк, юке агастары яңартыла республикала дип әйтә алабыз. Әлбәттә. Кай районнарда ултыртылды быел? Безнең бөтен районнарда агас ултыртыла. Күбе Елайыр, Белорет, Бөрьян, Караидел районнарында. Ул нимә белән бәйле? Чөнки анда күбрәк агас каркыла инде. Безнең өмет күп агас каркылган, шунса майданды ултыртырга инде агас белән. Республика башлыгы талап куя. Күпме агас ултыртылган, шуннан күбрәк кыркылган, шуннан күбрәк ултыртырга тиеш бит. Күбрәк ултыртылмайбыз, без бит группкалар ултыртабыз. Кыркылган җирләрдә. Шуга унан кем түгел инде, шулай әйтәйек. Кем түгел. Мөһиме шулай бит. Бына быелдан мәгълүмат күренә, тамыры ябык булган үсентеләр ултыртыла. Бу ни өчен? Бундай алым. 2002 елдан башлап закон буенча хәзер нимә инде? Тамыр системасы ябык булган. Ябык тамыр системалы үсентеләр өлеше булырга тиеш инде. Быелга ул 30% общий посадканың. Ул икенче төрле үстерелә инде. Если без асык тамырда әйтсәк, ул бөтәле белер инде тышта питомниктарда. Питомниктарда, түтәлдәге үсәләр инде, сәсәләрдә, шул ук открытый грунтта, ямгыр астында, кояш астында шулай итеп үзләре итәләр. Табигый шартларда. Ябык тамырлы система үсентеләре, алар уже теплицалы үсәләр. Анда үзләрен грунт бар, удобрениялар халына инде. Айрым шартларда үстерелә димәк алар. Уларны бына урманга сыгарып ултыртканда һәм бундай шартлардан сыгарып, теплицадан сыгарып ултыртканда улар нисек ерегеп китәме һуң? Ерегеп китә. Асык тамырлы системадан караганда ла яхшырак ерегеп китә. Алар да теплицадан сыгарып, еще берничә адна, бер айга якын тиклем тышта закалка калдыралар инде. Чтобы алар тоже кояш астында, ямгыр астында әзрәктәге табигый шартларга өйрәнеп алганнарсын. Әзрәк өйрәтә шулай итеп. Шуннан гына ул кышкында кар астында ятып калайт инде бездән ядыгын гына ултырташан. Кыш буена ул кар астында закаляция итә. Сагыштырып карагыз, бuna кадимге шартларда тышта питомникта үстерелгән үсенте һәм ябык тамыр системалы үсенте, уларның бuna ерегеп китү күрсәткечләре нинди була? Асык тамырлы система үсентеләре, алар уртасы приживаемость 80% тирә. Ябык тамырлыныкы 97-98 дип әйтәйек. Бик яхшы үсеп китә, яна урында үзе нимәндә. Һәйбәт күрсәтә. Һәйбәт күрсәтә. Унан тыш аның плюслары бар. Үстерүгә караганда ла асык тамырлыны без 200 ел үстерәбез питомникта. Ябык тамырлыны 3-4 айда үстереп сыгарабыз. Уже әзер урманга сәсерлек үсентеләр була инде. Бундай үсентеләрне республиканың барлык урман питомникларында үстерәләрме, әллә улар бuna әйттегез айрым шартлар булдыргас, айрым питомникларда гынамы?
Ол питомникта түгел, теплицалы. Ол теплицаны можно и лесхозның территорияны ултыртырга. Анда артык неме кыйын неме түгел инде. Артык шарттар кирәкме тимәк инде. Безнең республикада 67 теплица бар, шул ябык тамырда үстерә торган. 5 миллион тирә үсентеләр үстерәбез. Ол ете безгә, урманчыларга, арендаторларга, ну, то есть бөтен республика бөтенләй дә итә ул. Күпме кирәк, шул 30% общий посадка бөтен тултырабыз. Yetkirib торабыз димәк питомникларга. Һез арендаторлар тинегез. Демәк, улар да агас ултыртуда катнашырга тиеш. Әлбәттә. Алар агас кыркан арендаторлар, агасман кулланган. Алар урынына агас ултырталар, сәсәләр. Урманчылардан калышмай. Сифаты урманчылар утырткандарның һәм арендатор утырткандарның сифаты юктыр инде, ул бөтен ердә кеше асын күңелмен эшкә тотынһа, һәйбәт була инде. Шуга кем ултырткан, ул айырма юк инде. Шулай да контроль бармы? Бuna ултырткан агастар үсеп китүен тикшереп торабызмы? Бар, әлбәттә бар. Оны арендатор гына контроль түгел, ул үзебезнең агастыла ел һайын тикшереп торабыз, карап торабыз, инвентаризация үтә инде. Ел һайын көзгә якынрак, август-сентябрь урманчылар сыгып инвентаризация үткәрә. Язган сәселгән агастан нисә проценты тере калды икән, һанап сагалар. 25%-тан кем булһа, өстәлмә тултыралар инде, үсентәләр менән. Шул белән, ну, өмет нимәндә. Әгәр Йөрекмәһә, ул посадкага, ну, 25%-тан кем булһа, шул тултырып үсентәләр сәсәләр. 25%-тан кем булып китсә, уже бөтенләй үлгән булһа посадка, пожарга эләгү мөмкин инде. Кыр хайванлары ашап китәләр. Бәлки засуха була. Анда уже нитәбез. Бөтенләй яннан сәсәбез. Бундай сорактар булганы бармы? Башкортстанның бuna ошо урман сәскәндән һоң 25%-тан да кем булган сорактар. Ярыгып китәбез. Бар. Элекке еллары засуха булды бит инде. Корылык елларында булганы бар демәк. Шул нык нетте. Арыгыны списывать итеп, киреннән без тултырдык. Быел әлегә июнь айында табигать ул тиклем каты түгел. Ямгырлар ла явып тора, йылыһы ла, эсеһе лә бар. Нисек уйлыйһығыҙ, быел яҙғыһын сәскән ағастарыбыҙ ерегеп китерме? Алла ерегер. Без шуға ашанабыҙ. Беҙҙең эшебеҙ шул. Ерекмәһә лә тултырабыҙ. Беҙҙең өмөт, маҡсат урман үҫтерергә инде беренсе. Һәм был милли проект буйынса башҡарыла, шулай бит? Милли проект экология булды. Аны тамамланды. Хәҙер беҙҙең экологическое благополучие тигән милли проектында. И сохранение лесов 2030 йылға тиклем дауам итә. Урманды һаҡлайбыҙ һәм урманды тергеҙәбеҙ. Был беҙҙең бурыстарҙың береһе, милли бурыстарыбыҙҙың береһе. Йәйгеһен һеҙҙең тағы ла бер мөһим эшегеҙ, ул да булһа урманды янғындан һаҡлау. Иң яуаплы эштәрҙең береһе. Нисек ойошторолған был эш беҙҙең республикала? Пожароопасный сезон асыу алдынан беҙ ныҡ әҙерләнәбеҙ, техниканы әҙергә килтерәбеҙ инде, ремонтлы эшләрҙе үткәрәбеҙ, планлаштырабыҙ, ҡайҙа нығыраҡ кәрәк, ҡайҙа более горим участоктар тип әйтәйек, шунда көсөбөҙҙө күберәк ебәрәбеҙ. Шул тикшереүҙәрҙән һуң беҙ алабыҙ нимә инде. Готов, не готов тигән билдәү. Беҙ уже беренсе йыл подряд готов. Беҙҙең техника вис бар, кешеләр әҙер, кешеләр обучение вис үткәндәр. Үҙебеҙҙең урмансыларыбыҙҙы уҡытаһығыҙмы? Урмансыларҙы уҡый, беҙҙең һәм арендаторларҙы, үҙләренең кешеләрен, представителдәрен ебәрәләр уҡыуға. Яңы аңлауымса, Башҡортостандың урман хужалығында эшләгән арендаторҙарҙың уларның барыһына ла шул уҡ талаптар ҡуйыла. Урман ултыртыу буйынса ла, уның хәүефһеҙлеген тәьмин итеү буйынса ла. Урман һүндереү, ут һүндереү вис. Ут һүндереүҙә лә ҡатнашалар, тимәк. Ут һүндереүҙә республиканың тәжрибәһе бар, ирекмәндәрҙе, волонтерҙарҙы ҡатнаштырыу. Бына был йәһәттән ул яуаплылыҡ һеҙҙең өҫкә йөкләнә ирекмәндәрҙе әҙерләү буйынса. Ниндәй эштәр башҡарыла? Әҙерләү буйынса юҡ, ул беҙгә түгел, беҙ аларҙы әҙерләмәйбеҙ.
ниндер волонтерский организациялар булып бергә киләләр инде ярдәмгә. Без гелдә шатбыз. Урман хундыралармы әле, бәлки урман сәсәләрме алар. Гелдә матур итеп каршы алабыз. Нимә? Һәм ярдәмдарын ихлас кабул итәбез. Шулай. Әйтегез әле бuna тамашачыларыбызга кәңәштәр, әлеге вакытта кайбер бер районнарда урманга инү бөтенләй тыела. Шулай да дөйем республика халкына урманды хаклар өчен, уттан хаклар өчен нинди кәңәштәр бирерһегез? Кәңәштәр алар һәр сак бирү инде. Урманда ут якмаска, тәмәкенең төпсекләрен хундырып ташларга инде. Я бөтенләй ташламаска, шулай бит тәмәке төпсекләрен. Я шешеләрдән мана ут сыгып китү мөмкинлеге бар. Преломление лучей, линзирование тиде. Шул нимәләрдә кисергә инде. Тыйырга инде. Минимизировать һәк, анда безнең пожарларда нимә. Все-таки безнең иң күбе человеческий фактор, причина возгорания. Кеше. Кеше. Шулай да кайдалыр урман янганы күргәндәр икән, кайда шалтыратырга? Кайда хәбәр итәргә? Безнең региональный диспетчерский служба бар, ул интернетта, безнең официальный сайтта весь номерлары бар. Шунда, инберенция, бәлки нимәкәй, можно муниципальный ЕДДС-ка инде, единый диспетчерский службага 112-га звонить итәргә. Алар безнең бәйләнештә. Урмандарыбыз быел егеһен имен булһын дигән теләктәбез. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, урман тергеҙеү һәм һаҡлау эштәре тураһында Республика урман хужалығының бүлек етәксеһе Руслан Хәбибуллин һөйләштек. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт. Һау булығыҙ.